Кабат тапшыруга игезәк юбилярларны котлар өчен сәлам хаты килде. Бу юлы Батраева Әлфия Рәхимҗановнаны һәм Усманова Гөлфия Рәхимҗановнаны яраткан тормыш иптәше һәм җизнәләре Вилдан Рәхимҗанович, Касмыниннар гаиләсе, кызлары Гөлнара, кияүләре Николай, оныклары Арина, Батраевлар гаиләсе, уллары Газинур, киленнәре Регина, оныклары Милена котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 32 ел элек мин яраткан, сөекле хатынымны үз итеп матур гаилә кордык. Татлы балаларыбыз туып, гаиләбезгә олы сөенеч истәделәр. Икебез дә авылны сөйгәнгә, шәһәргә күчеп китү мәсьәләсен алдыбызга гомердә куймадык. Киресенчә, авылда яшәп матур көн күрдек. Шыбырдап көн артыннан көннәр узды. Сизмәдек, якыныбыз матур 60 яшьлек юбилеена иреште. 60 яшь ул гомер уртасы. 60 яшь ул сыкланырлык, мактарлык, кайчак үкенеп тә алырлык матур мизгел. Безнең сөекле кешебез үзенең 60 яшьлек гомерен үрнәккә куярлык итеп үткәрде. Миңа сөекле хатын, балаларына матур тәрбия бирә алган Газизана, без кодагыйлары өчен якын тугандай кадерле кеше булды. Аңа карата яратам дигән сүзләрне әйтү бик аз булыр. Ул бик күп матур сүзләргә лаек. Кайнана буларак та ул бик рәхимле. Аңа шундый балалары өчен мең рәхмәт. Якыныбыз, сиңа җир йөзенең бар матурлыгын телибез. Син дөньяның бар рәхәтенә лаек. Барысы өчен рәхмәт әйтү генә бик аз булыр, аны беләбез. Шуңа күрә матур бәйрәмеңдә чәчкәләргә сине күмәбез. Ни ул чәчкә, шинәр дә ул бетәр, теләкләрне кабул итеп ал. Киләчәктә шундый ук син матур, шундый ук син гүзәл булып кал. Күп булды ул 60 ел гомердә, кайгысы да, матур шатлыгы. Көтсен алда сине якыныбыз күзләреңнең матур картлыгы. Моңлы җырдай уссын иртәләрең, төннәрең дә тыныч уссыннар. Янәшәңдә һәр чак терәк булып якыннарың синең торсыннар. Сөекле хатыным, яраткан әниебез һәм әбекәебез. Котлыйбыз ихластан сине 60 яшьлек матур юбилеең белән. Син тормышта бик күп авырлыклар ашасын алып, күпне күреп гомер кичергән кеше. Ләкин синең җитдилегең, бу тормышка оптимистик карашың гел алга итәреп яшәтте. Барысы өчен дә без сиңа түбән генә башыбызны иеп рәхмәт укыйбыз. Син олы хәрефтән хатын да, әни дә була белдең. Яраткан кешебезгә бит 60 яшь тулды бүген. Гомерең азагынача аяз булсынчы күгең. Синнән дә юк кадерлерәк, сөеклерәк кешебез. Шуңа күрә беренчеләр котлыйбыз тик үзебез. Гомер буе ашың пешкән, өең булды гел пөхтә. Ничек кенә өлгердең син сөеклебез бар эшкә. Кадерледән дә кадерле, иң газиз әнкәебез. Бала булып калам һаман яныңда йөрәгебез. Әти дә елмаеп яши син яныңда вакытта. Бәхетле булсаң иде син, әнкәй килгән картлыкта. Котлы булсын, матур уссын газиз туган көннәрең. Бүләккә җыр сайладылар иң якын кешеләрең. Дәвам итеп безнең өчен бик кадерле булган апабыз Гөлфия Рәхимҗановнаны да котлап китер идек. Без апабыз белән бер-беребезгә бик якын сердәшче дә, дус та. Аның гомеренең төп эше матур гаиләсе. Бу аның сабыр, тыйнак, шул ук вакытта киң күңелле һәм олы йөрәкле булуын дәлилли. Кадерлебез, безнең теләгебез юбилееңдә шул. Тигез пар булып, абыебыз Фәим Жиганшевич белән картлык көнегезгә керегез. Бала оныклар, оныкчалар бәхете татып яшәгез. Бер көнлек дөнья икәнен, җир астыннан юллар булмаячагын онытмагыз. Шын күңелдән котлап, сиңа исәнлек, саулык, гаиләңә иминлек, тынычлык телибез. Бала оныклар да алда шулай кадерләп, хөрмәтләп кенә яшәсеннәр. Без дә сезнең өчен тик шатланып торыйк. Барысы өчен дә рәхмәт әйтеп, сезгә җир шарының иң изге теләкләрен юллыйбыз. Һич берәүнең теле бармас юбиляр шуны хурларга. Балаларыңны өйрәттең туганнарны зурларга. Тормыш үзгәрде ди халык. Хәзер бит башка заман. Тик шулай да сезнең ишек туганга ачык һаман. Җыелышып монда кайту һаман да рәхәт безгә. Кылган игелекләреңә рәхмәтебез зур сезгә. Күңелләр ярсыган чакта кайтабыз да китәбез. Юбилеең хөрмәтенә зурлап теләк әйтәбез. Агыйделнең суы ага, калдырып комын ярда. Күңел тыныч, җанга рәхәт апабыз тик син барда. Тагын озак-озак еллар яшигәле бергәләп, шатлыкларны, борчуларны тигез итеп бүлгәләп. Кадерле юбилярчылар, якыннарыгыз юллаган теләкләр чынга ашсын. Музыкаль бүләк сезнең өчен. Бәхетле булыгыз.
Кояш нуры якты дөнья, ул бит сиңа зур бүләк. Шул бәхетнең хөрмәтенә яңгырасын бу теләк. Туган көнең белән бүген котлыйм сине бәгърем. Яшә дөнья яктысында, белеп аның кадерен. Туган көнең белән бүген котлыйм сине бәгърем. Яшә дөнья яктысында, белеп аның кадерен. Якын итсин туганнарына, дус ишләрнең бер булсын. Ходай ярдәмнәре белән эшләрең һәр чак уңсын. Туган көнең белән бүген котлыйм сине бәгърем. Яшә дөнья яктысында, белеп аның кадерен. Туган көнең улы бәйрәм, һәркем өчен зур шатлык. Балдыр җирдә матур итеп, үзеңнән моң тик саклык. Туган көнең белән бүген котлыйм сине бәгърем. Яшә дөнья яктысында, белеп аның кадерен. Яшә дөнья яктысында, белеп аның кадерен. Туган көнең белән бүген котлыйм сине бәгърем. Яшә дөнья яктысында, белеп аның кадерен. Яшә дөнья яктысында, белеп аның кадерен. Белеп аның кадерен.